Башларыңа моңнар төшсә, син дә булырсың җырчы. Ул Санкт-Петербург шәһәрен татарча сөйләшергә өйрәтә. Ашарга пешерергә яратмый, ләкин токмашны һәрвакыт кулдан баса. Нәрсә? Ялгыш әйттем, ашарга пешерергә ярата. Бүгенге көндә Испания һәм Англия студентларын туган телебездә сөйләштерә. Бер ара 3 эштә эшли. 2 бала тәрбияли һәм читтән торып укый. Ничек кенә өлгергән? Бүгенге көндә халык җырларына тартыла. Сагынуы микән? Сагынуларын җырга салган Төньяк башкала кунагы бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Серләрен ачармы? Менә хәзер беләбез. Әйдәгез, рәхим итик. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Сәйдәш мәдәни үзәгенә рәхмәтебезне белдерәбез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Ачыктан-ачык әңгәмәне башлап җибәрәбез. Бездә бүген кунакта Санкт-Петербург шәһәреннән килгән яшь башкаручы Альбина Ишмурзина. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Сәлам, Ильяс. Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Альбина, син бик уникаль кунак. Без әле мондый кунакның булганы юк иде. Чөнки син ерак шәһәрдә татарчага өйрәтәсең. Үзеңнең шәхси мәдәни үзәгең бар. Ул Тамга дип атала. Бу турыда әле үзең сөйләп китерсең тулырак. Гаҗәп күренеш, чөнки ишеттем, синең мәдәни үзәгеңдә, шәхси мәдәни үзәгеңдә Англия, Испания, Эстония сыман чит илләрдән дә студентлар белем алалар һәм безнең туган татар теле безгә өйрәнәләр. Мин шунысына бик аптырадым. Афәрин. Шулай да бу эшчәнлегеңнең төп әһәмияте нәрсәдә һәм бу синең өчен нәрсәсе белән мөһим? Сөйләп кит әле. Беренчедән, минем туган телем татар теле һәм аның күп кешегә өйрәтү, ул минем төп эшем дип уйлыйм. Шул менә. Афәрин. Шуңа күрә кешеләрнең әгәр дә татар телен өйрәнәселәре килә, теләкләре булса, аларга үземнең ярдәм кулын сузып, зур шатлык белән аларга булышам. Бик кызык, һәрбер төрле илдә татарлар бар. Төрле сәбәпләр аркасында татар телебезне, туган телебезне өйрәнәләр. Кызыксынып өйрәнәләрме шул ук Англия студентлары, Испания студентлары, кемнәр алар? Ни өчен аларга татар теле кирәк? Студентлар дип әйтәсең, бик яшь студентлар түгел инде алар олы яшьтәге кешеләр, 30-40 яшьтәге кешеләр. Төрле яшьтәге кешеләр. Мәсәлән, Англиядәге укучым, ул Оксфордта укый һәм анда уку өчен 4 төрле телләрне белергә, 4 төрле семьялыктагы телләрне белергә кирәк. Ул, мәсәлән, инглиз телен белә, иврит телен белә, рус телен белә һәм әнисе татар булганга татар телен өйрәнә. Шулай ук, мәсәлән, Эстониядәге татарлар, алар үзләренең тамырларын искә төшереп инде, әти-әниләре татар булганга, балаларын да татар теленә өйрәтергә телиләр. Испаниядәге бер егет, ул аның әтисе татар, һәм ул шулай ук төрле телләрне белә, полиглот, һәм үзенең туган телендә, әтисенең туган телендә белергә тырышты. Җиңелме аларны туган телебезгә өйрәтергә, Альбина? Җиңел. Алар тиз генә өйрәнәләр. Мин бит инде 17 ел шуның белән шөгыльләнәм, шуңа күрә тиз арада татар теленә өйрәтәм. Алар безнең туган телебезне ничек ишетә? Беренче өйрәнә башлаган вакытларда нәрсәсе белән гаҗәп аларга татар теле? Беренчедән инде туганнары татар булганга, яисә мәсәлән, бар безнең Санкт-Петербургтагы бер кыз, ул Казанга күчеп килергә тели, ул табиб булырга өметләнә инде һәм аңа киләчәктә мондагы яшәгән кешеләр белән аралашыр өчен татар телен белергә кирәк. Шулай бер кыз Мәскәүдән, мәсәлән, ул ресторан бизнесында эшли инде, аңа да аралашу өчен татар теле кирәк. Төрле сәбәпләр аркасында кем ничек өйрәнә? Икенчедән, бу бит безнең төрки телләрдәге ишек ачучы тел, татар теле. Бик матур күренеш. Бик матур күренеш. Әле бездә тамашачыларыбыз да сөенеп утырадыр. Чит ил студентлары да татар телен өйрәнә. Кирәк бит менә. Бик кызык. Тамашачылар да белсен әле, син Әлмәттән Санкт-Петербург шәһәренә күчеп килгән безнең җырчы кызыбыз. Бүгенге көндә Төньяк башкаланы татарча сөйләшергә өйрәтәсең. Синең әтиң нефтче, әниң фармацевт. Инде кичкенәдән музыкаль мәктәпләрдә шөгыльләнеп үскән кыз бала. Кайсы мизгелдә син үзеңнең җыр-моңга гашык икәнеңне аңлап алдың, Альбина? Безнең әнинең әнисе дәвәниебез инде һәм әтинең әнисе, алар
ниндидер эш эшләгәндә татар халык җырларын җырлый иделәр. Шуңа күрә мин дә алар артыннан тыңлап, кабатлап, беренче тапкыр җыр җырлаганым шунда гашыйк булганмын, хәтеремдә калды, әйе. Нинди җыр иде соң бу? Каз канаты. Бу Каз канаты җырында бит шундый юллар бар, чит җирләрдә йөрсәң, туган җирең ят була ялгышмасам. Әлеге сүзләр бүген сиңа туры килмиме? Туган ягыңны сагынып кайтасыңмы? Әлбәттә, туган ягым, Әлмәтем, мин яраткан җирем, мин үскән. Ул ят була алмый. Ят була алмый. Татарстанда гомумән республикабызда ят була алмый. Әлбәттә. Синең балачак хатирәләрең дә шундый кызык. Кичкенә вакытта телевизордан татар җыры ишетсәң, әти-әниеңне, әби-бабаеңны түгәрәккә бастырып, үзең ләгәнне кирегә борып, аны сәхнә иттереп менеп басып, бии торган булгансың. Син шундый шук бала идеңме кичкенә чактан? Мин хәтеремдә түгел инде, шулай дип сөйлиләр. Шук булганмындыр. Шулай да нинди бала иде Альбина Ишмурзина кичкенә вакытында? Иркәдер. Иркә баладыр. Иркә бала. Бүгендә бармы бу иркәлек? Әйе. Беренче җырыңны кайчан яздың син? Беренче тапкыр гашык булгач яздым. Ул 2001 ел булган. Бу мәхәббәт турында. Әйе, мәхәббәт турында. Җырлап китә аласыңмы безгә? Утлар яна йөрәктә, сөйгән ярым еракта, кайда икән ул хәзер, күрешергә мин әзер. Утлар яна йөрәктә, сөйгән ярым еракта, кайда икән ул хәзер, күрешергә мин әзер. Инде мин дә гашык була башладым бу җыр белән, гаҗәп шундый сихри көчкә ия. Чынлап та саф беренче илаһи мәхәббәт турында иде бу җыр. Әйе, бик зур рәхмәт. Сиңа да рәхмәт. Җыр дөньясында үзеңне сынап карау теләге Санкт-Петербург шәһәренә беренче татар концерты килгәч булган. Ул ялгышмасам Закир Шахбан концерты. Син анда баргансың һәм татар җырына гашык булгансың. Чит җирдә татар җыры тагын да кадерлерәк яңгырыймы ул, Альбина? Әлбәттә, без бит анда сагынып, зарыгып яшибез. Көн сайын татар телен ишетмибез. Бездә радио, телевидение бит юк. Әйе. Казанда булган шикелле. Төрле җирдә, урамда татар телен ишетмибез һәм шуңа күрә сагынып, зарыгып шундый чараларга йөрибез. Соңгы араларда син халык җырларына тартыла башладың. Әйе. Бу бик кызык күренеш, шәһәрдә яшәүче татар кызы халык җырларына тартыла. Синең репертуарыңда 30-дан артык җыр дип алсак, аның яртысы ялгышмасам халык җырларына тора. Әйе. Бу сагыну белән бәйлеме? Сагыну белән бәйле һәм җырларның тарихы белән бәйледер. Чөнки шундый онытылып барган эстрадада ишетелмәгән җырларны бик яратам. Җырның беренче көенә игътибар итәсеңме син әле сүзләренә, мәгънәсенә? Икесе дә мөһим. Күбрәк сүзләренәдер. Сүзләр син өчен мөһимрәк. Әйе, миңа. Син үзең дә сүзләр язасыңмы, шигырьләр? Әйе, рус телендә һәм татар телендә дә язам. Ике телдә? Әйе, мәктәптә укыган чакта инглиз телендә дә беренче шигырьләрем бар иде. Ләкин аларны беркемгә дә күрсәтмим. Соңгы арада күрсәтмәдем, сөйләмәдем инглиз телендәгеләрен. Ә менә күбесенчә татар телендәге шигырьләр һәм рус телендә күбрәктер. Бит әле синең Санкт-Петербургта менә 3 телдә шигырьләр язам дидең дә, Санкт-Петербург шәһәрендә елга бер тапкыр синең иҗади кичәләрең уза. Һәм ул яңа форматта уза. Ялгышмасам бу формат инде киң таралды, ләкин беренче булып аны син башлап җибәрдең. Ул русча шигырьләр һәм татарча җырларга корылган матур гына шундый иҗади кичәләр. Моның төп үзенчәлеге нидә? Ни өчен уздырасың һәм халык кабул кирәкме? Халыкка кирәк дип уйлыйм, чөнки мин көйләрнең сүзләрен үзем язам бит инде, һәм сүзләремдә минем ниндидер мәгънә, төп мәгънә бар, һәм шул мәгънәне җиткерер өчен язам, һәм җырлыйм да шуның өчен. Үземнең кичәләремдә мин үземнең шигырьләремне, җырларымның сүзләрен рус теленә тәрҗемә итеп, икесен бергә брошюра ясап, шулай таратам. Кем аңламый, кем, мәсәлән, минем яңа гына укучыларым, аларга бик кызык, миңа карарга сәхнәдә ничек мин, дәрестә ничек мин, алар киләләр. Ләкин алар ишетәләр, нәрсә турында бу җыр икәнен, эчтәлеген аңламыйлар. Шуның өчен бу брошюралар ясала, һәм брошюраларны алалар, укыйлар, һәм нәрсә турында җыр икәнен аңлыйлар. Халык җырларын да тәрҗемә итеп язам мин. Бик уңайлы. Пропаганда, татар теленең пропагандасы күбесенчә төп идея минем, һәм үземнең иҗатымны киң аудиторияга тарату. Бу кичәләргә
татар милләтлебезнең төньяк башкалада яшәүче милләттәшләребез генә киләме, әллә төрле милләт кунаклар да Төрле милләт күренгәнме? кунаклар килә, Шулаймы? кемгә кызык, шулар киләләр, әйе. Синең өчен инде бу зур дәрәҗәдер билгеле. Әлбәттә. Әлбәттә, чөнки шигырьләрен бит рус телендә, мин соңгы вакытта рус репертуарында кертә башладым, чөнки кайбер җырларым рус теленнән тәрҗемә ителгән, һәм шуларны да башкарам. Гел татар телле генә тамашачым дип әйтергә дөрес булмастыр. Төп хыялыңны да белдек, Альбина, шуннан башлыйк. Ул дөнья буйлап татар концертлары белән гастрольләргә чыгу. Әйе. Бу хыял сиңа кайдан килде һәм ул нәрсә белән бәйле? Милләтне башка милләтләр арасында да күрсәтергә кирәк. Чөнки чит илгә киткән барган вакытта кешеләр бит сез кайдан, Россиядән гына дисәң, татарлар дисәң, алар кемнәр дип сорыйлар. Менә шундый ситуациягә эләккән булган идем, һәм мин без Татарстан ул Россиядә әлбәттә, анда үзебезнең телебез бар, үз бинәтебез бар, үзебезнең аш-суларыбыз бар, үзебезнең традицияларыбыз бар. Шуны менә башка милләтләргә дә күрсәтү. Төп хыялым шундандыр. Шуның белән бәйле. Бу кайчан чынга ашачак хыял? Хыял ул шуңа хыял, Шуңа аңа максат кебек барырга кирәк. Кем белгән? Тагын нинди хыялларың бар? Ялгышмасам, син әле мәдәни үзәккә дә зур бина карап куйгансың Санкт-Петербург шәһәрендә. Һәм хыялларны бирәсең. Ул бина 115 миллион тора инде. 115 миллион. Яра хыял бит. Хыял булсын. Шунда да хыял. Булсын. Анда берничә кат, беренче катында менә мәсәлән ясар идем татар ресторанын, икенче катында безнең мәктәп булсын, өченче катта ниндидер хостел булсынмы, бәлки концерт залы булырга да мөмкин. Кем белгән? Бу бик популяр булыр иде, мен калса, төньяк башкалада. Әйе. Менә шундый бар хыялым. Тагын ниләр турында хыялланасың? Гомумән син хыялый кешеме? Мин хыялый кеше. Нәрсә турында хыялланам? Нәрсәдер хыял уй килсә, мин аны тормышка ашырга телим, инде белмим, ничек тә булса. Синең хыялларыңнан чынбарлыкка күчик әле. Элегрәк син кызу агымдагы җырлар тыңларга яратсаң, бүгендә яратасың сыяларны аңлаучы, башкарылыш ягыннан синең яхшырак килеп чыга моңлы җырларны, башкару. Моны ни белән аңлатасың? Бер караганда бит кызу агымдагы җырлар һәм моңлы җырлар, алар икесе капма-каршы төшенчәләр. Синең берсен тыңларга яратуың, икенчесе башкаруың ул гаҗәп күренеш. Моның сыры кайда? Минем темперамент белән бәйледер ул. Темперамент. Әйе, чөнки мин үзем шундый кызык кешедер инде. Аның кызулыкны иң беренчедән чыгарып бирми торган кешедер. Шуңа күрә башта моңсуланам, аннары кызамдыр. Санкт-Петербург сине үзгәрттеме, Альбина? Әлбәттә. Санкт-Петербург мине үзгәртте. Кайсы якка? Дип тә сорыйк. Яхшы якка дип уйлыйм. Чөнки мин анда олыгайдым. Мин бит анда 17 яшьтә килгән кыз, беренче курс студенты булып, һәм мин анда чыныктымдыр. 17 яшьтән бирле татар телен укыта башладым инде 17 яшьтән. Шуңа күрә кемдер ниндидер проблемалар белән килеп, аларга булышып. Шуңа күрә төрле ситуациялар миңа ниндидер шундый җитдилек бирдедер. Шулай дип уйлыйм. Һәм Петербург ул шундый матур шәһәр, мин анда илһам алам. Үземнең шигырьләремә, җырларыма илһам ала торган шәһәр. Сарай мейданында бар Эрмитаж, Исаак соборында уйный кояш, Адмиралтействоның үткенече, миңа да шәһәр елмында кайтчы. Татар тыкрыгы Казан урамы, Казан соборы Казан утравы, яшәгән Пушкин һәм булган Тукай, битараф булырга булмый бугай. Санкт-Петербург шәһәре татарлары бер-берсе белән очрашып ял итәләрме, Альбина? Әлбәттә,
яшьләр инде без бергә театрга йөрибез, музейга, төрле күргәзмәләргә, квест ясыйбыз, оештырабыз инде яшьләр өчен концертлар була, шунда йөрибез. Төрле чаралар, әдәби кичәләр үткәрәбез. Ниндидер, мәсәлән, дизайн белән бәйле яшьләр өчен инде ясаган инде эко-сумкалар, милли бизәкләр белән инде төрле чаралар үткәрәбез. Бергә рәхәтләнеп ял итеп яшисез. Әйе, татыбыз кына яшибез һәм бер-беребезгә кунакка да йөрибез, яшьләр белән аралашып, шулай. Әйдә шушы ноктада без дә рәхәтләнеп ял итеп реклама карап алыйк. Без дә реклама. Biz тапшыруыбызны икенче өлешенә әйләнеп кайтабыз. Исегезгә төшерәм, бездә бүген кунакта Санкт-Петербург шәһәреннән килгән яшь башкаручы Альбина Ишмурзина. Кабаттан хәерле көн, Альбина. Сәлам, Ильяс. Син социаль челтәрләреңдәге үзеңнең шигыреңә җаннарга моңым белән кагылам дип язып куйгансың. Шундый матур шигырь. Ничек кагыласың? Мин җырлаган вакытта миңа томашачым миңа шулай әйтә, син җырлаганда безнең күз яшьләребез чыга һәм тәннәребез буйлап каз тәннәре үтә. Шуңа күрә шундый кире җавап булгач инде шулай дип уйладым. Кешеләрнең җаннарына кагылу ул җиңел эшме? Җиңелдер дип уйлыйм. Кемгәдер кагыласың, кемгәдер кагылмыйсың, инде кеше төрлечә, кемгәдер ошый синең иҗатың, кемдер битараф булырга мөмкин. Һәрберсенә Ошап бетеп булмый бөтен кешегә дә. Ләкин бу синең кулыңнан килә. Килә дип уйлыйм, тамашачым шундый җавап биргәч. Син инде хәзер бар дөньяны татар теленә өйрәтәсең, Альбина. Үзең татар телен кайда өйрәндең? Мин татар телен беренчедән инде гаиләдә ишеткән идем, ләкин төп белемем инде ул татар гимназиясендә 1995 елда мин 5нче сыйныфка татар гимназиясенә килдем. Анда минем бөтен фәннәр татар телендә иде, физика, химия, математикалар. Һәм әлбәттә, бу миңа шундый татар мөхите тудырды. Әти-әниләрем миңа булышты. Әни белән иң беренче вакытларда сәгать 4-кә хәтле, иртәнге 4-кә хәтле татар текстларын русчага тәрҗемә итеп, шул текстлардан соң сорауларга җавап язып рус телендә, аннары шул рус җавапларын татар теленә кире тәрҗемә итеп, шулай әзерләнеп 1 елга якын әни белән утырдык инде. Аннары үзем ничектер китә башладым, эшли башладым, әнисез инде. Тарихка күчик әле, Альбина. Император Петр I Санкт-Петербург шәһәрен төзергә килгән 10,000 татарны җирле халык дип атый. Һәм шуңа күрә бүген анда яшәп ятучы татарлар үзләрен диаспора дип атаганны яратып бетерми. Синең белән бу хәл ничегрәк бара? Син бер караганда анда тумаган, ләкин бүгенге көндә инде балаларың анда туган, гаиләң белән яшисең. Сиңа диаспора сүзе бик авыр аңлаешлымы? Әллә син аны кабул итәсеңме? Мин аны кабул итмим, чөнки татарлар анда төпле халык булып санала, һәм анда Петербургда татар бистәсе бар. Мин 17 яшьтә Санкт-Петербургка килгән идем, һәм быел инде 18 яшь яшим. 18 ел, 18 яшь дияргә инде. Балык булган яшь. Балык. Гаҗәп. Инде шуның кадәр гомерем шунда узган. Шин Петербург кызы дип әйтергә дә булырдыр инде, белмим. Син инде балаларны Кәрия, Зәкәрия, Түбәтәй уеннары уйнатып татар теленә өйрәтә башлыйсың. Барсы да җиңел башламагандыр. Бүгенге балалар белән эшләү җиңелме? Алар татар телен өйрәнергә телиләрме? Төрле балалар бар, кем тели шул килә инде. Күбесенчә әти-әнисе алып килгән булса, алар бик узак йөрмиләр. Әгәр дә теләкләре зур булса, алар шундый сагынып, зарыгып, безнең дәресләребезне көтеп, мин уртага басам, әйдәгез миннән башлагыз дип шулай шабалар инде. Дәресне бик көтеп алалар. Чынлап та син эшләргә яратасың. Беләм әле бер ара 3 эштә эшләп, 2 бала үстереп, Казанда өстәвенә читтән торып укып та йөрдең. Ничек барсына да өлгерәсең син? Мин менә хәзерге вакытта үзем шулай, ничек өлгергәнмен икән белмим. План язармындыр. План язсаң үзеңә, һәрберсен өлгереп буладыр. Шулай дип уйлыйм. Синең үзеңә гомумән берничә эштә эшләү җиңелме? Авыр иде. Шуңа күрә бер эштән башта киттем. Ул төп эшем мин икътисадчы идем. Мин банкта эшләгән идем. Беренче белемем буенча.
Һәм әгәр дә үзең яраткан эшең белән әйбәт эшли торган эшең арасында шундый сайлау булды инде минем өчен. Һәм мин татар мөхитенә гашыйк булган кеше, шуңа күрә шуны сайладым инде. Шуңа күрә шулай киттем. Әкренләп шул эшләрдән китеп инде менә шундый заманча татар мәдәният үзәге Тамга дип аталганын оештырып киттек. Ашарга пешерергә яратмыйсың, ләкин токмашны һәр вакытта да кулдан басасың. Әйе. Аш-су бүлмәсендә синең нинди сыйфатларың эшкә җиңелә, Альбина? Әгәр дә миңа иремнән заказ булса инде, аның яраткан гөбәдиясен пешерәм. Җырлый. Тәмле булсын. Нинди энергетика саласың, шундый энергетика аласың һәм бөтенесенә бирәсең. Шуңа күрә җырлый. Әйе, татар моңлы җырларыбызны инде. Талаларны, нигә яна йөрәгемне инде. Шундый тиз җырларны. Һәм шундый тәмле пешеп чыгадыр инде татар җырлары. Әлбәттә. Телеңне йотарлык. Әлбәттә. Минем башка милләт дусларым әйтәләр, нигә сез татарлар шундый гел җырлый һәм бии торган моңга бай халык дип сораган иделәр. Мин әйтәм, без чишмә суны эчәбез, шуңа күрә без шундый. Шулай да нинди ризыкларны күбрәк пешерергә яратасың? Гомумән Санкт-Петербургта татар ризыклары популярмы? Татар ризыклары популяр, ләкин мин аларны үз гаиләмдә генә инде, дусларым өчен һәм үзем өчен, гаиләм өчен пешерәм. Эш-пешмак, бәдия, токмаш. Буларны кибетләрдән алырга буламы? Барбы Санкт-Петербургта безнең татар халык ашлары? Элек юк иде. Хәзер бар. Ләкин барыбер үземнеке, үзем ясаганым, үз җаным биргәне тәмлерәк. Син бик тәэсирле һәм хисле кеше. Әйе. Әлбәттә, инде Санкт-Петербург шәһәрендә бер караганда шундый романтик, мәхәббәтле шәһәр. Сиңа кешеләрдә тәэсир калдыру җиңелме? Гомумән син үзеңне никадәр хисле дип саныйсың? Мин үземне хисле дип санамыйм. Мәсәлән, кичә генә дусларым килгән иде. Син гел шундый позитив, гел елмаясың дип әйтә. Мин шулай үземне санамыйм. Ничектер кеше читтән карап, миңа ниндидер синдә шундый актив, шундый позитивлык бар дип ниндидер. Син шундый. Әйе, кояш сыман диләр миңа. Ләкин мин аны шул кояшымны үз эчемдә ничектер сизеп бетермим, что ли. Күрәсең шулай. Альбина, тирә-якны иң гади күренешләр сине гаҗәпкә калдыра. Кошлар сайравы, кояш батуы, балкыртларның бал җыюы. Син шундый гадәти кешеме? Син матурлыкны күрә беләсеңме? Бу ни белән бәйле? Табигатькә гашыйк кеше. Күпләр бит моны күрмиләр дә. Сизә, белмим, ничектер була шулай ул. Карыйм табигатны, тирә-юнны, шуңа карыйм. Һәм шуннан көч алам, хис алам, илһам алам. Тормыш кызулыгы сиңа кагылмыймы? Кагыла. Ләкин барбер табигатны матурлыгын күрүгә өлгерәсең. Әлбәттә, ялда булырга тиеш кешенең көнендә, атнасында, аенда, белмим, ял булырга тиеш. Һәм ул әлбәттә табигат белән бәйле, чөнки без табигатның бер өлеше. Ял итә беләсең. Хәзер беләм. Бу ни белән бәйле? Ни өчен хәзер? Чөнки балаларым бар. Балалар, алар ничектер яшәүгә мәхәббәт уяталар, ничектер дөньяны ачалар сиңа. Карамыны, бу нәрсә дип сораган вакытта син чынлап та уйлана башлыйсың. Балаларың татар телендә сөйләшәләрме? Сөйләшәләр, ләкин мин теләгәнчә түгел. Әле өйрәнә генә башлыйлар инде. Ләкин әле эшлисе бар. Әле эшлисе бар әле. Һәм син аны эшләячәксең дә миякылсың. Шулай дип ышанырга. Сине холкыңда белеп, син инде әни икәнне күзәтеп, моны тулысынча шанып әйтергә була. Синең алдагы планнарың турында да сөйләшергә ялышмасам, Санкт-Петербург шәһәрендә сөйләшеп киттек, иҗади кичәләреңне Казанга да күчерәсең килә. Казанда да уздыру планнарың бар бугай. Әйе, бар, шундый хыялым. Санкт-Петербургта елына бер тапкыр мин үземнең иҗади кичәләремне оештырам. Һәм шундый форматны да Казанда булдырсам, бик бәхетле булыр идем. Әйдә, тапшыруыбызның ахырында без сиңа кыска гына сораулар бирәбез, син аларга тиз арада җавап биреп кит әле, Альбина. Әйдә. Төньяк җаваплары нинди була икән ул? Рәхим итик. Хәзер синең башында нинди җыр яңгырый? Туган тел, матур тел, әткәм, әнкәмнең теле, туган тел. Гаҗәп. Һәм бу аңлашыла да. Иртә белән кем булып уянырга теләр идең?
бәхетле хатын булып. Әлбәттә, иң мөһиме бәхет бит. Сиңа еш оят буламы? Юк. Һәм бу бик әйбәт миңа калса. Мин хәзер сиңа ничәнче сорауны бирәм. 4-нче бай. Дөрес. Стаканың яртылаш бушмы шулай да? Яртылаш тулымы? Туп-тулы. Туплы, яхшы, бик әйбәт. Аның әлбәттә тулы булып тору яхшы. Хәзер монда булмасаң ни белән шөгыльләнер идең, Альбина? Хәзер монда булмасаң син ни белән Казан шөгыльләнер? буйлап рәхәтләнеп йөрер идем. Кремль янында илһам алып, Сөембикә манарасына терәлеп һәм үземә хыялымны үз эчемдә ясап йөрер идем. Әлбәттә, безнең Казаныбыз рәхәтләнеп ял итеп йөрерлек матур да ул. Әлбәттә. Рәхмәт бүгенге ачыктан-ачык әңгәмә өчен, Альбина. Шулай ерак араларны якын итеп кайтканың өчен. Әле шушындый матур очрашулар туган җиребездә тагын да насыйп булсын. Рәхмәт Амин, сиңа. булсын, рәхмәт бик зур. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Сәйдәш мәдәни үзәгенә рәхмәтебезне белдерәбез. Анда бар дөньяны татар теленә өйрәтерлек көч бар. Ул татар мөхитенә гашыйк итә белә. Бүгенге ачыктан-ачык әңгәмәдә Альбина Ишмурзина үзенең алдагы планнарын ачып салды. Рәхмәт аңа ачыктан-ачык әңгәмә өчен, сезгә безнең белән булганыгыз өчен. Киләсе очрашуларда